Бәйгелерде Халыкара Республика конкурстары лауреаты Мират Йыр һәм бию фольклор ансамбле солисты Юнир Хагынбаев каршы алыгыз. Хәйрле байрамдар менән. Hey! Баймактар көне менән бергәләшеп йырлайбыз. Рәхәтләнеп яшәгез бу дөньяла. Рәхәт яшәүләре дөньяла. Рәхәт яшәүләре дөньяла, үзеңнең һөйгән ярың булганда, ифән һавада ясәй булганда, төнен ай батып кояш калканда, кызгыра килә бар дөнья, миндә рәхәт был дөньяла, хәерләрен белеп яшәйек, Ходай биргән матур дөньяла. Yaşayık, Ходай биргән матур дөньяла. Дәртләре бултырабыз, якташлар, килгән кунактар ана шулай. Хоп! Hey! Hey! Рәхәт яшәүләре дөньяла, үз гаиләң менән бергә булганда, шатлык куанычларын күреп, яшәүләре ожмак дөньяла, кызгыра килә бар дөнья, миндә рәхәт был дөньяла, кадерләрен белеп яшәйек, Ходай биргән матур дөньяла, кызгыра килә бар дөнья, миндә рәхәт был дөньяла, кадерләрен белеп яшәйек, Ходай биргән матур дөньяла. Шулай бит тугандар. Шулай. Әйдәгез дәртләр, якташлар, килгән кунактар, әйдәгез байрам менән. Hey! Баймактар көне менән. Ана шулай. Хоп! Сәлам! Hey! Хоп! Hey! Hey! Рәхәт яшәүләре дөньяла, тугандар менән бергә булганда, кайгы шатлыктарды бергә үтеп, ошо йөрдә узган булганда, кызгыра килә бар дөнья, миндә рәхәт был дөньяла, кадерләрен белеп яшәйек, Ходай биргән матур дөньяла, кызгыра килә бар дөнья, миндә рәхәт был дөньяла, кадерләрен белеп яшәйек, Ходай биргән матур дөньяла, кадерләрен белеп яшәйек, Ходай биргән матур дөньяла, кадерләрен белеп яшәйек, Ходай биргән матур дөньяла. Байрам менән. Рәхмәт. Якташыбыз Юнир Хагынбаев